Термометр. Кирәк бит, өр-яңа термометр эшләми. Димыч, син ятып тор. Ә мин тере көмешле термометрны эзләп карыйм. Нәрсә, Димыч, авырып киттеңме? Шулай дияргә дә була. Бүген минем математикадан контроль эш. Ә син әзер түгел, шуңа мәктәпкә барасың килми. Әйе инде. Димәк, әнине алдыйбыз. Алдамыйм мин. Бераз ширләгәнгә салышам гына. Белмим. Термометрны алдап булмас. Симка, ә нәрсә ул тере көмешле термометр? Тере көмеш ул көмеш төсендәге сыек металл. Яңа термометрларда тере көмеш юк, алар электрон. Ә элеккеге термометрларда тере көмеш салынган пыяла көпшә тора. Ул көпшәнең башы җылынгач, тере көмеш киңәя, көпшә буйлап югарыга үрмәли. Температураны шулай үлчиләр дә. Термометрдагы тере көмеш баганасы ни кадәр озынрак булса, авыруның температурасы шул кадәр югары була. Димәк, термометрның башын нәрсә белән булса да җылытсаң? Димыч, синдә баш. Ә нәрсә белән җылытырга? Менә таптым. Кая әле? Әни, ашыйсы килә башлады. Сабыр ит, җаным. Хәзер әзерлим. Кайнар. Хәзер миндә һичшиксез температура булачак. Эй, сез нишлисез тагын? Я, кулманда. 42 градус. Уху! Сине монда температура белән һичшиксез хастаханәгә җибәрәчәкләр. Селкет термометрны тизрәк. Әйе, температура азрак булсын өчен селкетергә кирәк. Менә сиңа ялганчы малай. Димыч, син моны күрдеңме? Нолик кагылма тере көмешкә. Агулы ул. Тукта. Димыч, син дә кагылма. Куркыныч ул. Агуланасың. Ә аны ничек җыяргасың? Әниеңне чакыр, булышыр. Юк, әнине чакырырга ярамый. Шундый калдыганны беләчәк. Бәлки, дөресен әйтергәдер. Юк, булмый. Ярар, бүтән юл юк. Нолик, әтипус белән әнисәйне чакыр. Киттем. Ә син бүлмәңә кер дә көт. Хәзер тере көмешне җыйдык. Хәзер аны зарарсызландырырга кирәк булачак. Һәрбер йортта төрле химия җитәрлек. Савыт-саба юар өчен, унитазны чистарту өчен, бөҗәкләргә каршы көрәшү өчен. Бу матдәләр кеше сәламәтлеге өчен зыянлы, ләкин кайбер кешеләр моны аңламый. Ниндидер аэрозоль яки агулы сыеклыкны файдаланганда, хәтта кул юарга да онталар. Аннары шул кул белән ашыйлар, күзләрен уалар. Әнә шулай ашказаны яки күз бозылырга мөмкин. Эх, кешеләр, кайберәүләре бөтенесен дә татып карарга ашкынып тора. Мәсәлән, берәр даруны күрәләр дә, тизрәк кабып йоталар. Шулай ярамый бит инде. Агуланасыз бит. Эх, кешеләр, үзегез шундый зур, ләкин шулай саксыз кыланасыз. Пыяла кисәкләрен нишәтергә? Пыяла кисәкләрен? Булды, тере көмеш җыелды. Пыяла ватыклары дамы? Юк, пыяланы җыймадылар. Нигә? Әтипус әйтте, безнең эш түгел бу. Әдәм малае пыяла кисәкләре мәсьәләсендә әнисе белән үзе сөйләшсен диде. Мин монда. Ни булды сиңа? Әни, мин термометрны ваттым. Ваттың? Киселмәдеңме соң? Юк, Тере көмешкә кагылмадыңмы? юк.
Кайда ваттың син аны? Юыну бүлмәсендә. Ни эшләдең син анда? Мин сине алдамакчы идем. Мин мәктәпкә бармас өчен. Мин бүтән ала эшләмәм. Мультипликацион фильм халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде.